Саламатсыз ба, құрметті қазақ бауырларымыз, исәнләрміз, құрметті жамағат. Татарның бек яхшы әйтеме бар. Үзеңнеке үзәктә, кешенеке китәктә ди. Китәк значит, миңа значит имеш. Имеш әйткәннәр аңлаттыралар. Тауык тора бит шул келәт. Шунда ни курятник дип әйтәләр урысча. Менә кеше ике сюжет төшердем дә, авылыбыз хакында, нинди куркыныч астында авылыбыз битеп бара. Шуны куйган идем YouTube'ка. Берсен 30-га якын кеше караган, берсен 24 кеше барсы караган. Менә сыйныфташлар, ягъни одноклассник, анда куйган идем 1000 әле тегесенә бер тәүлек була, ягъни сутки. Монда ярты тәүлектә әле җыйналмый. Төштән соң гына куйган идем. 1000 кеше караган, тыңлаган. Чөнки сыйныфташлар, ягъни одноклассниклар, одноклассники дигән, анда авылдашлар, якташлар, алар мәсәлән шул җәмгыять кайгысын уртаклашалар, якын күрәләр. Біраз кайгырып куялар. Чөнки аларда үлемтәләре көчле әле туган авыллары белән безнең авыл булмаса, бүтән авыллар. Кемдер көлә, менә шул сыйныфташлар, ягъни одноклассники, анда имеш шундый категория кеше. ВКонтакте дигән нинди категория утыра инде алар. Мы дип әллә нәрсә язып утыралар. Монда инде кызганычка каршы үзгәрә башлады инде анда. Әле инде әшәке фотолар куялар, шәрә хатыннар, бераз шәрә, бүтән теге гәүрәтләре ачык, әшәке җирләрен ачканнар, юан, ямсыз җирләрен, әллә нәрсәләрен. Анда белмим, ул теге диверсия диләрме, бәлки шулдыр, нәрсәме. Аңламадым инде, үземә калса. Менә карагыз, нинди агачлар булган. Эре агачлар хаттаны карагыз. Нинди агачлар менә. Калын. Вот. Инде нәрсә инде. Шунда да әле безнең яз көнне су ташыды, видеолар куйганнар иде анда. Безнең авылга грейдерны су ничектер баскан, грейдерны бетергән. Анда бик күп инде ничә атна дәверендә авылга кайтып булмый, авылдан чыгып булмый. Элек дәүләт шикләре булмаган чакта Казакстан белән анда буладыр. Мине әле район үзәгенә безнең директор унбарсары барганда 5 май совет матбугат көне бәйрәме булды. Шунда мине да барды. Безнең күпер әле алынган иде, булмаган иде. Ул күпер вакытта иләк аркылы агач күпер, ул мине Казакстан аркылы алып барды шунда. Хәзер менә никтер юк ул. Әгәр дә шул Казакстан аркылы йөреп булырга рөхсәт бирсәләр авылдашларга, без бит инде ничек урысча әйтәләр, не на другой же планете. Алар бит инде бер яктан кайгы дисә була, кайгы белән уртаклашырга тиеш алар. Мәсәлән, ничектер сөйләшергә дәүләт органнары алар үз ара шундый хәл булганда, шуннан үтеп китергә, мәсәлән, район үзәгенәме, кайдамы. Анда бит юл бар, Казакстан аша. Еракта түгел имеш. Имеш дим, еракта түгел инде. Кызганычка каршы андый үлемтәләр дә үзелеп бетте инде. Элек безнең авылга киләләр ялар. Безнең авылга. Теге нәрсә саркыт диләрме? Масак диләрме? Масак. Саркыт ул теге казак халкында белә инде алар. Бер бәйрәм булса, туй булса, шуннан калганны килеп җыштырып ашыйлар инде. Сарк ни
Монысы инде мәсәлән безнең ташлана, бәрәңге огороды мәсәлән ташлана, кемдер җыймый, масак дип әйтәләр, җыялар. Я карбыз бакчасын ташланса, я алма бакчасы, шунда масак дип, безнең авыл урысы булсын, казак булсын, татар булсын, шул масак дигән сүзне беләләр. Шунда шул ук барып калган карбызларны, кавыннарны җыеп, мәсәлән, хатта аранда тагы алма бакчасын ташланса, кайдандыр менә Казакстаннан элек алар килмидер, ничектер уңайсызланып, ташланса, шул ук килеп, аларда әллә үсмидер ул алма. Алар шул безнең күрше совхоз булгач, алар безне якын күреп, безнең авыл аша үтәләр, хатта алар район үзәгенә Оренбургамы барадыр. Шуна шул безнең авылдан үтеп китәләр, кайсакта безгә кунак булып кунып китәләр, кайсакта көне якты булса әле машина белән узып китәләр, әни мәрхүмаларны узатып куядыр, карап көнләшеп, менә ди дөньяны күтенә тибеп йөриләр. Дөнья инде бу теге галәм түгел, дөнья байлык. Бездә шул теге өйдә мал, туар, әллә нәрсә инде шул. Мәсәлән, шуларны караштырырга кирәк. Үрдәк бәбкәләрне ярты сагать сайын ашарына биреп тора кирәк. Кич белән сыер кайта, бузау кайта, сыер савырга кирәк, иртә белән сыер савырга кирәк. Көндез дә эш җитеп тора өйдә, огородны мәсәлән, тагы нәрсә. Алар шуны бәрен ташлыйлар да китәләр, рәхәтләнеп дөньяны карап йөриләр, кунакка барып бер-берсенә. Безнең әтияни дә яратадыр бик. Хатта Одессага, Үзбекстанга, Татарстанга, төрле төбәкләргә барып кунак булып кайталар хатта. Шуны әйтәсе килә, җәмәгать. Ул вакытта без бер-беребезгә якынрак булдык. Хатта әти мәрхүм ахыргы ел яшәгән чакта ширләгән бик яман. Казакстаннан килделәр, ул менә әйтәсем килә 93 елны булган хәл. Әле инде дәүләтләр оешкан ие, шуңа карамастан иркенләп йөриләр алар. Шул дәүләт чикләренә карамастан шул йөриләр, килеп әтине менә бер бабай, бездә бер кеше ди вафат булды, төн буена укып чыгарга кирәк дип әти мәрхүм әйтә. Юк, хәл юк дип ни баш тарттан. Бик күп алар шул нитәләр. Без белән катнашабыз, ул исемләре авылларын хатта беләдерик, йөрешәдерик. Күрше авыллар теге уңыш урак шунда мәсәлән безнекеләр өлгерсә вакытында җыеп баралар, комбайннар белән шунда ярдәм итәләр. Мәсәлән, я Леневка дигән авылында, я Озерки дигән, Ажур дип татарча, тулысынча татар, алар иләкнең теге ягында Казак колхозымы, совхозымы, алар бер-берсенә ярдәм итеп шулай дуслык көчәядер, элемтәләр көчәядер. Хәзер кызганычка каршы менә бүлеп ташладылар хатта шуларны. Алар менә шуңа күрә карасалар да алар видеоны мәсәлән, менә шундый хәл, авыр хәл икән дип, алар инде бик нәрсә йөрәгенә якын алмаслар инде, чөнки алар инде бездән урзайта отрезаны ломытти, алар айрым авыллар, алар үзләренең тормышы, үзләренең теге авырлыклар, проблемалар белән яшиләр. Менә шул кызганычка каршы күршедә турып авылларыбыз бер-берсенә элемтә юк. Менә шулай элемтәләр üzülеп. Теге СССР булган чакта беләсез бит, бәлки, мәсәлән, Азербайҗан, анда дәүләт шиге, Иран һәм көньяктан да бик күп ничә миллион, Иранның төньяк ягында, Азербайҗаннан көньяк була инде. Шунда Иранның азербайҗаннары бик күп ничә миллион. Алар элемтәләре булмагандыр инде, минчә. Әле без ничәнче елны барып кайттык, 15нче елнымы, шунда хатта безне шул Билясуар районына бардылар. Алар
500 метр не барысы Иран шиге, яғни граница, шунда хәтле безне алып бардылар. Шунда безгә бер сарык суеп, кунак иттеләр Азербайҗан кардәшләребез. Мин сорадым инде, хәзерде элемтәләр бар ди. Ничектер сакланган. Менә ничә дистәләр ел өзелеп торса да, шул карамастан туганнары ничектер элемтәгә кергәннәрме, юкмы, әмма алар саклап хәтерендә тотканнар инде хәтерендә. Менә шундый туганнары бар дип. Бездә инде хәзер әллә мәсәлән биде Одесса туганнар алар, мәсәлән, мин вакытында ел сайын барып, ничә тапкыр барып, 88 елны барып, 4 елны барып, һәм 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 шул 19да хатта елларда барганда алар элемтәләр көчәйде. Аларның кызлары үсеп, племянницалар дип атыйлар. Алар инде белә, аларның балалары хатта беләдер. Хәзер инде үсеп киләләр аларның балалары тагы. Алар инде интернет ашагына бер-беребезне беләбез шулай. Хатта бер вакытта ул миңа телефоннан мин шалтыраткан идем. Нәрсә, мессенджер нәрсәм дигән шуннан ул абыйымның кызы, шул үзенең яңа тапкан кызы, ничә бер 3 яшьтәме, шунага трубканы бирде, ул бер нәрсә әйтәлмәде. Ничек ул әйтергә тиеш? Ул әгәр дә ул барып син анда кунак булып, очрашып йөрсәң, алар инде кыю булып сөйләшерләр, мәсәлән, дядя-дядяме, нәрсәме дип сөйләшер. Хәзер элемтәләр өзелеп бара, кызганычка каршы. Үзбекстандагы нихәтле туганнар элемтәләр өзелеп, әни мәрхүм Гөлбарадыр, Мөшфикать әтә, кемдер дип, элек бит менә репрессиялар булган, мәсәлән, 20 елларда, 30 елларда бигрәк. Анда сөйләгәнем, хатта мин ишеттем, безнең туганнарның берсенең арасында вокзалдан алып китәләр икән. Атасын, абысын, шуларны озатам дип барган, аны да тотканнар да утырып алып киткәннәр. Күрдегезме ничек мыскыллап? Шуңа күрә алар күбесе куркып, хатыннары, балалары белән кем исән калган, алар Азербайҗанга качкан, мәсәлән, мин анда булганда сөйләгәннәр, шул алар тарихын, Үзбекстанда бик күп татар шунда урнашкан, төрле якларга, хатта менә мин кемдер әйтмәсен инде, менә ул менә шул сөйлидә тора, депутат, ул менә шул килешеп тора, кайсы яктан сайлаганнар безне. Шунда бер Максютенко Владимир Рустемович дигән, менә аптырап тордык, ничек инде үзе Максютенко, үзе Владимир, үзе Рустемович. Ул соңдан аңлатып бирде. Аның атасымы, әллә бабасымы, атасымы вакытында теге репрессиялар булганда Сибиргә качкан, инде ул теге туганнарын репрессия астына калгач, бу качкан да инде Сибиргә барып эшкә кергән, анда шул фамилия аша тапмасыннар дип, Максютовны Максютенко дип үзгәрткән. Шунасы инде малаенда Владимир дип атаган, үзе Рустам. Менә күрдегезме ничек? Шулай элемтәләр өзеләләр, менә казак халкында тыңлап торалардыр әле алар. Мин ашыкмыйча сөйләшсәм, аңларлар күбесе алар. Казак безнең кардәшләребез минем татарча видеоларны тыңлый, кайсылары урысчаны бигрәк күп тыңлый. Шулар мәсәлән, алар 15 буынга кадәр туган дип саныйлар. 15 буын. Әле менә мәсәлән монда бер вакыйга булса, туганнар әле абыеңнан бер кызы бала тапса, синен кайсы вакытта ярты ел дәврендә ишетмисең, бер нәрсә белмисең. Бу ел менән бер ничә көн элек миңа Казакстаннан Урал шәһәреннән минем шул бер апам инде, ул миңа яшьләрен караса, миңа әни дә килеп тора, вакыты яши инде шул. По возрасту урысча әйтмешли, матери годилась, хәзер юк инде ул. Шуның малайы минем племянник булып чыга. Шуның нәрсә инде? Кызы, берсе шунда Уралда тора, ата-анасы белән, берсе Актүбәдә. Шул Актүбәдә мин былтыр барып кайткан идем аларга. Шул хәбәр итеп тора,
бір малайы бар, 2 қызымы, тағы бір малай тапқан ди, аны ди Сұлтан Ахмет деп исем қошқанлар ди. Менә мен айтам, енді мен Түркияда яратқан жерім Сұлтан Ахмет мәчіті, Жәмих мәчіті, мен айтам, шуны көрсем искә төшерермен деп. Алар шатланып, менә язылыштык та интернет аша, менә элемтәләр көчәеп тора. Абый, сіз килсәгез, біз һәр шақта да шат сезгә килегез нәрсә дип, менә казак қаны арасында булса, алар я казак арасында тұрса, я казак қаны булса, аралашанда, чөнки ул минем племянник шул казак кызына өйләнде инде, анда бір племяннисе шул казакка чыкты. Алар ага, абый дип бездә үләрдәй дип торалар. Алар шатланалар, сукланалар, горурланалар. Әле берсе мине хатта тегендә монда кафеларга йөртеп, дусларына барып, менә минем агам килде дип шатланып. Бездә кайтасың, мәсәлән, шул Төстүбә, мәсәлән, шәһәре булсын. Анда синең күз алдында үскән баллар исләрдә китми бар инде. Икенче абыйбыз, мәсәлән, Оренбургданың кызлары, алар инде якын күрәйе. Ансы bir сүздә юк инде. Менә балалары икәү, мәсәлән, берсе кыз, берсе малай исләрдә китмисен, ул баллары бала тапсалар да, баласы үсеп китсә дә, бер кашында нитми. Хатта, мәсәлән, анда бер вакытта садакада булганда, шуны чыгып киләм, алар танымадым хатталарны, шунда берсе дә мөрәҗәгатьтә әйтми, абый, безгә дә килеп чыгыгыз дип. Менә күрдегезме? Казак халкында менә алар шул арабызда теге туганнар, яңа туганнар казак каны белән бергә аралаш булса, алар хатта ага, абый, кил инде безгә дип, әле Оренбургда берәүнә өенә Коран укыттырды, шунда мин берсен казак малай дисәм, ул шул теге Урал шәһәрендә юк, татар түбәтәен кигән, мен әйтәм, безне хөрмәт итеп түбәтәй кигәнсең, рәхмәт дисәм, юк, мин татар ди, минем әтием татар, шуңа мин үзем татар дип саныйм ди. Бу безнең племянник татар булгач, шул аның хәләл җифетенең атасы татар, икәү дә татар, үзләрен татар дип саныйлар. Менә күрдегезме, Казакстанда яшәп, без татар дип торалар, менә күрдегезме? Аларда казак халкында туган дип алар бик якын күрәләр. Бездә кызганычка каршы юк, алай юк, кызганычка каршы. Менә әни ягыннан да, мәсәлән, ничә туган барасың район үзәгенәме, кайдамы, алар бер двоюродный, хатта троюродный, менә Казанда троюродный тора, ул якын күрә, аны яктан булгач, хатта Төстүбә, ягъни Сол-Илес шәһәрендә дә троюродный, мәсәлән, ул аны яктан булгач якын, двоюродный аның әнисе, безнең әниялар аталары бер, аналары төрле, шунда атасы ул минем двоюродныйның иранец вакытында киткән, теге ул шунда хезмәт, шунда офицер булган Иранда, анда бит Совет гаскәре инде Ираннан СССРга Совет гаскәре кайтканда, бу аларга ияреп киткән. Мин ди калсам ди, мине монда аталар дип, чөнки ул бәлки Советлар армиясе белән хезмәттәшлек төзгәндер, шуңа күрә курккан ул Ираннан качкан. Шул ике малай безнең апа инде, әнинең сеңлесеме, ике малай тапкан, икәү дә иранецлар, үзләрен татар дип саныйлар. Менә аталары Иран булса да, хатта безнең авылда да, мәсәлән, бер апа, аның бер хәләл җифете казак, икенчесе, беренчесе төркмән. Ул аны карамастан, мин татар дип, йөзе төркмән булса 100%, шунда да татар дип. Менә шулай элемтәләр бездә көчле. Ул менә шул теге төрки халыкларда карап торам, казак халкында, кыргыз халкында, төркмән халкында, үзбәк халкында, аларда менә хатта Иранны күрдегез, туган дип алар дип якын күрәләр. Бездә ник ул татар халкында менә шул юк. Менә хатта мин бит авыл хакында сөйләдем авыл хакында. Ничек менә авылбыз битеп бара. Анда татарлар дим. Анда
менә кичәме шушы җирдә китеп барганда Таш мәчет хакында сөйләдем. Ул Төстүбә, ягъни Сол-Илецкий район. Анда агач мәчетләр булган кайсы авылларда. Аларны соңдан җимергәннәр, ут янгын бетергән аларны. Безнең авылда гына зур Таш мәчет, базар булгач, Хусаиновлар, бер туганнар, байлар, Гани бай, Махмуд бай, Ахмәд бай, алар төзгәннәр. Оренбург өлкәсендә бармаклар белән шутлап кына була ул мәчетне саннарын. Шул таштан салган. Безнең авылда татар шите булган. Татар телен саклап барган мәктәпләр булмаса да, гореф-гадәтләрен саклап, шул теге казымәсен уздырып, төрле бәйлә сабантуй, төрле йолалар, шул бәйрәмләр уздырып, милли бәйрәм. Шунда бер татар кызыксыны, менә афәрин, татарлар, афәрин, горурланам сезнең белән, сокланам, сез телегезне саклагансыз, гореф-гадәтләрен кичкенә генә татар бер теге булып, шунда телегезне саклап баргансыз. Ул бит инде батырлык бер уйласаң дип, берсе әйттеме, берсе яздымы? Хатта җәмәгать Фейсбукта мин язам, татарча бит мин әле күбесе безнең абыйларыбыз Татарстанга килмәгәч яза да белми, гел урысча хатта. Мин аны алдым да, мәсәлән, тырышам бер нәрсә кайсы вакытта сүзләрне кулланырга, я видео төшергәндә, өндәми торалар, кайсы җирдә уңган дип бер кайчан әйтмиләр. Менә син афәрин, син ни урыс арасында, казак арасында турып телеңне саклагансың. Инде шундый бик бу шатлыклы күренеш дип берсе язамы? Юк. Бер сүзне, бер хата җибәрсәң, бunda Татарстанда мин университет тамамлап редакция эшкә килгән чакта татарларны очратадым, кайсылары мактанып, хатта мин татарча белмим дип мактаналар. Татарстанда яшәп. Мин имеш урыс ягыннан килеп, казак арасыннан килеп, татар телендә тырышып, шунда ниткәнгә миңа берсе дә әйтми, менә сокланып, молодец икән, тырышасың икән, телегезне саклагансыз икән дип, алар теге көтеп тора, Фейсбукта көннәшеп, бер генә кичкенә хата сүзне дөрес кулланмасаң, шул ук теге әйтә бит урыста, как черт из табакерки атылып чыгалар да, сине өйрәтә башлыйлар. Минем ачуым килә, мен әйтәм, сез монда авырмы, җиңелме, уңаймы, катлаулымы, гадиме, сез менә монда радио тыңлагыз татарча, бездә радиода булмыйдыр, гәзитләр монда, журналлар татарча, мәсәлән, телевидение азмас, спектакльлар, концертлар татарча, бездә ничә елга бер килеп китәдер, бер татар концерты, мәсәлән. Зур вакыйга булып каладыр хәтеребездә. Безнең татарлар Оренбург өлкәсендә кичкенә бер авылның төбәгендә сакланып калса, монда минемчә кемдер баргач анда, менә Илгам абый мәрхүм Шакиров та барган, шатланган, татарлар ничек телен саклаган. Ул менә шуннан килеп кемдер тизләнергә тиеш. Рәхмәт сезгә, татарлар. Телегезне саклап калгансыз икән, ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен саклагансыз икән дип. Шулай әйтергә. Монда Татарстанда көлемсерәп, көннәшеп, бер-берсеннән бу да кеше булган икән, дип. Шуннан башламый микән ул җәмәгать? Үлемтәләребез үзелеп бит, шундый ваимсыз, ягъни равнодушный, анда татар авылы битеп бара. Татар авылының татар төбәге битеп бара. Анда инде татар бетә башласа, хәзер мәчет, бу мәсхәрә түгелме җәмәгать? Мәсхәрә, хурлык түгелме? Нинди таштан салган мәчет? Анда 3 кеше калды, ни барсы йөрергә. Теге ханымнар йөргән анда. Казак ханымнары инде. Шунда бу әйткәннәр ирләр. Хатын кызга килешми ул мәчеткә йөрергә дип. Билгеш имеш. Алар килеп ичмасам, я пирожки нәрсәләр пешереп алып килеп анда өйлә вакытны шәйләр ичеп, шулай нитеп утырып, анда күңел ачып, сөйләшеп, теге намаздан соң шулай атнасында бер. Нинди сәбәп булган белмим инде. Аны аларга тыя башлаганнар. Инде барасың анда, ни барсы 3 кеше бара шул йомгага намазга.
3 кеше не барысы шунда. Шуны карыйсың да мен әйтәм. Инде хәзер 3 кеше дә булмаса, мәчеткә кем йөри? Йомга көнендә буш торамы инде ул мәчет? Буш торамы инде. Шулай каламы ул? Җәтим булып анда. Белмим. Шул менә безнең халкыбыз, җәмәгать. Сукланып, барып аны видеолар төшереп, хатта газетләрдә язып, карагыз җәмәгать. Татарлар ни барысы ни шәгенә калган, шунда карамастан мәчетен саклап баралар ди. Юк, тотыналар менә Татарстанда, менә фәлән авылда мәчет агачтан салган, шулай дип. Татарстан ул монда атмосфера икенче, монда сәясәт икенче, монда татар иле дип санаса була. Татар ягы, тегендә үзегез беләсез, урыс ягы. Алар хатта мин кайсы вакытта теге намаз бара бездә, мин барам, мен әйтәм, әйдәгез Коръән укганына ишетсәләр, анда апалар торалар татар якта, казак апалары татар, алар шатланалар. Юк ди, ди, әле бер ярым чакрым төньякка, анда авылның чите, шунда имеш алар теге милләт яратмаган була, дишсез, укыган нәрсә ди. Алар ди еш йомгадан сайын, йомгадан да тырышымыш, бүтән көнне азан әйтсә, аларында бик яратып җитмиләр ди. Алар тырышканнар, хатта ширкәүдә төзеп карарга булмаган. Минем бер абыйым әйткән, правком җитәкче булган чакта, директор булганда, ул әйтә, мин әйткәнмен, детсатны алыгыз да шунда ширкәү ясагыз дип. Юк ди, риза булмадылар ди. Соңдан инде алар хатта анда нәрсәле фельдшерский акушерский пункт дип шул бинасы, шуны ширкәү итәсе килгәннәр, ул бик зур. Анда барсалар, берничә ханым инде бара торган. Юк, анда булмаган инде, шуңа күрә алар инде андый оештырмыйлар инде теге хезмәт службы дип. Әйтәсем килә, авылда сөйләгән бер чакта, безнең авылда берсе малайы Жигули белән, ул үзе Светличевмы? Менә мин, Светличевмы, бутап торам инде әзрәк. Малайы Жигули белән КамАЗ астына кіріп калган, хата юлда сакланып калган, шуңа күрә бу шатланып, икенчесе Овчаровмы, аның ул теге ниткән бузлавык, буз ташу булган чакта ниткән инде ул йөзеп чыккан, ничектер буз астына булса да, анда теге төймә белән алар яз көнне барганнар, кассир совхозныкы, кемнәр кайтканда буз ташу башланган буз, шунда бу төймәләре әйләнгәндә алар буз астына киткән. 2 кеше шулай югалды, ирле хатын, шул кассир белән акчасы белән. Бу мәсәлән абзый йөзеп чыккан, шунасын инде минем абый мархум инде, ул авылда шулда мулла булып йөридер. Шунардан рөхсәт сораганнар. Буламы безгә ди мусулманча сарык суеп, мусулманларны, татарны, казакны чакырып Коръән укытырга була дигән. Менә шулай чакыртып укытканнар алар. Менә күрдегезме? Шунда да бар хатта. Рухи ничектер үлемтәләр. Чөнки бер авылда торгач, ничектер якын күреп, шуны мусулманча да уздырса да, берсе бер яман сүз әйтмәгән, никсез мусулманча уздырасың. Менә шул үлемтәләр хатта, ул менә безнең авыл читендә телебез саклаганда бер сәбәбе шул, җәмәгать. Урыслар торадыр, алар менә дуслашып йөридер. Biz аңлыйдыр, татарча әйткәнне кайсы вакытта татарча сөйләргә тырышалар, бигрәк тә балалары, аларның сабыйлары, малайлары өйрәнәдер. Шулай сакланып барды. Урыс төбәгендә анда, мәсәлән, читендә, юк, алай булмыйдыр. Элек мәсәлән, мәдәният йортында алар теге кадрил нәрсә дип җыр куялар, бийләр, татарча куйсаң алар ачуы киләдер. Мен әле мәдәният йорты мөдире булган чакта хатта Илгам Шакировны яңгыратып куядыр, аны шундагы бер марҗа
маржамы, бүтән милләт кешесеме, инде мусулман түгел инде. Өстемнән жалоба язган, шикаят имеш, менә ди татарский молитвы включает дип кычкыртып куя димеш, шулай дип. Каян тапкан инде татарский молитвы? Минем өстемнән язган хат инде редакцияга. Менә шундый ул буладыр. Соңдан инде алар брас татар җырларында хатта ди урыс төбәгендә куядылар, тәрәзәдән кычкыртып куялар ди, урыс гаиләсе ди, балалары татар җырларын кайсы вакытта ди. Менә шулай брас тик хөрмәт иткәннәр бер-берсенә, элемтәләр. Шуңа күрә безнең авылдашлар милләтендә аерып тормый. Алар инде яз көнне күпер алгач, инде авыр үзләре генә калалар, анда милләтенә дә, диненә дә карап тормыйлар. Артык барысы да бер авылдашлар, бер-берсенә якын булып торалар. Шундыйга калды. Чөнки авыл бетеп бара. Җәмәгать узын сүзнең, күп сүзнең кыскасы шул әйтәсе килә. Элемтәбеләребез кызганычка каршы бетеп бара. Милләтебез никтер менә кызыксынмыйлар. Берәүләрнең авырлыгын, кайгысын уртаклашмыйлар. Татар булса да исләре китми. Әнә бит авыл бетеп барганда нинди таштан салган матур мәчет Хусаинов. Алар миллионерлар салган таш мәчет. Анда да кызыксынмыйлар, берәүнә дә кирәкми. Яри, минем авылым түгел бит. Шулай дип. Иртәгә синең авылың шулай булачак, сиңә дә шулай ваимсыз, ягъни равнодушный булалар. Шунда аптырап карап торма, ник сез менә ярдәм итмисез, ник игътибар итмисез, ник кызыксынмыйсыз дип. Менә шул җәмәгать. Үзең ничек нитәсең, сиңә дә шул кайтачак. Менә бу озын сүз, тыңларсыз инде. Кем татарча тели, шул тыңлый. Теләмәсә тыңламасыннар. Мин кайсы вакытта бер эксперимент оештырган идем. 2 сагать айрым артыгы белән сөйләгән идем. Аны 50 кешеме, ничә кеше тыңлаган хатта. Кайсы вакытта 3 минутлыкта тыңламыйлар. Җәмәгать шуны әйтәсе килә. 1-2 сүз анда нәрсә үгет насихат бу нәрсә дип әйтеп, анардан файдасы булмый. Шуны әйтәсе интик игътибар итсеннәр дип, бераз уйланып куйсыннар дип. Кайдадыр мәсәлән шул теге карыйлар TikTokны, әллә нәрсә бер кешене күлдертә алар, шая шатланып, әллә нәрсә бигрәк шул нитеп көн буена искә төшереп нитеп йөриләр. Менә тормышны уйламыйлар. Бу бит рухи ризык, безнең рухи ризык. Гыргадәтләребез мәсәлән, дин йолалары мәсәлән, һәммәсе. Алар картайгач TikTokның шулны искә төшереп көлешеп утыралармы инде? TikTokны. Мәсәлән, мин менә яртылай шәрә кызны күрдем. Менә шундый дип көлешеп шулай утыралармы алар мәсәлән? Алар инде өлкәнәйгәч, сакал үстергәч. Искә ала торган бер хәтерендә буламы бер юньле менә мәсәлән, бер яхшылык эшләгән, халкы өчен, үзен милләтләшләре өчен, авылдашлары өчен. Мин әнә кайтам да әйтәм, мин кулымнан нәрсә килә? Мин инде тырышам эзләргә усул, ягъни способ, ничектер авылга кеше кайтсын, халык кайтсын. Ничектә булса, шунда җәй булса да кайтып торсыннар, ял итсеннәр, балык тотсыннар, оныкларын алып килеп шунда ял иттерсеннәр шәһәргә караганда, анда һавада файдалы, бөтен нәрсә сәламәтлек өчен бик файдалы. Шунда килеп, шунда турып, балык тотып, су кереп, бер-берсенә йөршеп, шунда авылыбызга кайтсалар, бераз анда кемдер фатир биреп, кемдер җитештереп ризык, кемдер нәрсә кибетләрдә сатып, нәрсә бераз авылда акча килеп, шунда авылда авылыбыз сакланып калса, әзрәк тә шатланыр, шундый булыр, яхшы вакыйга булыр, сөенечле. Гел тырышам, әйтәм, кайдандыр бер эшчән кешеләр килеп, бер эшләр теге рабочий места дип шунда ачып җибәрсәләр, хатта шунда мәсәлән, анда да эшләрләр калырлар авылда, җәй көнне бераз эшләп, көз көнне эшләп, соңыннан кыш буена шул акчага яшәрләр. Шуны мен әйтәм, минем кулымнан нәрсә килә, белмим, мин аны белмим, нинди ысуллар, нәрсә, ничек,
нинди менә шул теге эшнегә тотынырга, авылыбыз яңарсын, авылыбыз саклансын дип, авылыбызга ярдәм итәргә дип уйлыйсың, нинди менә әле башка килми, чөнки алар бары теоретически үрчә әйтмешли. Ә мин аны аңлыйсым килә, нинди аларга ярдәм, практик ягыннан ярдәм итә алам мин шулай дип. Шуны уйлап йөрим, авылны сакларга бераз кайтырга күңелле булсын дип. Менә шуны әйтәс килә. Һәр кайсының авылдаш бераз инде сабантуй дип, я теләмәсәләр, инде элек сабантуйлар узадыр. Хәзер теләмәсәләр, имеш, авыл көне дип атап шунда җыйналсалар да, ничектер элемтәләр яңарып китер, авылга кайтып бераз торырлар, кемдер анда авыл яңарып китер бераз. Юк, кызганычка каршы берәү бик әле ни исе китми, чөнки алар туганнары юк анда. Миндә әле берничә ел буе туганнарым калмады дисә дә була инде. Мәсәлән, бер туганнар калмады дип, ничә ел дәврендә кайтмыйдыр. Менә былтыр кайттым да, мәйтәм, хата эшләгән икән, элек кайтырга кирәк икән дип шулай уйлап куйдым. Җәмәгать, менә шул әйтәсе килә. Тыңлаган булса, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Шуны уйлап йөрим, нинди менә мәйтәм, кайсы яктан ярдәм итеп була икән безнең авылыбызга. Әгәр дә мөмкинлек ачылса, тырышырга уйлыйм инде. Шуңа күрә безгә кирәк элемтәләрне үзмәскә, аралашырга, туган як дип, сезгә беренчедән муфаимсыз калмаска, шундый теге авылның хакында борчылып сөйләгән видеоларга аз булса да, үзегез беләсез, кайсы яктан ярдәм хуплап язсагыз да, ул сез ягыннан бик зур эшегез була. Савап тимим инде, зур эшегез була. Шун белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау йөрегез.